Mında jımaq yasap gitti de tiginde jımaqta tertip urnaştırığa ketip bardı. Бүгінгі күннен Лена Мұхтар қызы Ғимаеваның истәліклі тақтасы ашық деп иғлан етеміз. Һәм шешкелеріне қоялабыз, тілегі болған кішілер шешкелеріне қоясыз. Һәм әлбәттә, зур хөрмәт белән сүзне хезмәт ветераны Тагын бер напшык икән. кеше гомре. Уянып килүче табигатьне сизелер-сизелмәс кенә сыйпап үткән таң җиле кебек. Ул шул кадәр кыска ки, әйләнеп карарга һәм нәрсәдер аңларга да өлгерә алмый каласың. Утларында яндырып, сагыш моңга салып уза да китә гомер дигән кадерле мизгелләр. Гыймаева Лена Мұхтар кызы 1953 елның 7 июлендә Азнакай районы Чалтаймас авылында туа. 1960-1968 елларда Туйке, 1970 елларда Азнакай шәһәренең 1-нче урта мәктәбендә белем ала. Бик узак эзләде ул юлын. Җыр-моңга хәвәслеге музыка училищесына кертә. Шәфкать туташларына, фәрештәләргә тиңләп медицина өлкәсенә туктала. Келгәнегезгә рәхмәт. Бер хатын кызның куйган хезмәтен аңлап, белеп, бәя биреп килгәнсез сез монда. Бу чынлап та шушылай. Тирәннәребез. Менә минем әйтәсем килә, шушы олы бәйрәмдә зур рәхмәт әйтәсем килә Марсель Зуфаричка. Ни өчен? Илиза Мустафина бергә бит эшләп, программа төзеп, шушындый Будай ушисе кешеләргә районда шушындый тапталар кую буенча без кирдек главага, и глава безне поддержал. Шулай бит булды бит инде. Сиңа зур рәхмәт, менә бергә сөйләшеп, булай берне. 95% районыбызда, авылларда мактау тапталары бар. Үлгәннәренә дә куйдык, Дамир Шарышлай бит инде. Исәннәренә дә куйдык, Аллага шөкер. Кабатлап әйтәм, Дамир Шарышлай, бу мондый әйбер республика районнарында юк. Мин алар белән яшәп торам бит инде. 18 ел бергә эшләдек. Мондай әйберләр юк. Берне куялар, икене куялар. Арада шундый тиреп күтәреп куялар. Безнең нәшид бүген 64-нче такта. Һәр вакытта да үзенең фикерен әйтә белгән. Үзе өчен түгел, ә менә кешеләр өчен.
Бигрәк шушы авыл кешеләре өчен, авыл өчен җаны биргән, фида кылган кешеләрнең берсен бүген искә алабыз. Әйе, бик гомере кыска булды. Ләкин бик күп эшләр башладылар алар. Үзенең гаиләсе белән, Марсель абый белән, балалары белән карагыз әле. Менә бүген без җәннәт бакчасында утырган кебек утырабыз шушы авылда. Аның сыйта Пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмгә дә күңел төрләреннән чыккан дәгъвасын салып чәкләре булса иде. Инде ассаламу алейкум мөхтәрәм җәмәгать, сезне дә үзендә Аллаһ бигесе белән сәламлыйм. Барчаларыгызга инде менә шу мәрәк булган шу хәләтебезгә килгән җитәкчеләребезгә, аның гаиләсенә, авылдашларына һәм инде менә шушы җирлектә гыйлем алып, бер классларда укып, инде безләргә карата мәрхәмәтле булып, шушы беренче мәктәпкә килгәннән соң җанлылык кертеп, үзенең күңел сафлыгы белән, нуры белән безләрне җыеп, инде шушы дөньялыкта яшәгән вакытта үрнәк булып яшәде. Әлхәмдүлилләх, мәктәпне бетергәннән соң да 50 ел дәвамында ул безне үзенең әнисе балалары җыйган кебек, бер елда җыеп, шушы сабакташлар белән оештырадыр. Аның Аллаһ рәхмәте булсын менә бу хезмәтләренә. Мин инде дөньяви хезмәте турында әйтәм, шуңа күрә үзебезнең сабакташлар исеменнән монда булганнары, ши җирләрдә булганнарның барчаларында сәламе булсын сиңа. Инде сабакташыбыз. Инде әлхәмдүлилләх, тагы да шушылай аралашып, бер-беребезгә карата хөрмәтле булып, дуада булып, үлгәннәрнең кадерен бер, исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең кадерен бер, мөхтәрәм җәмәгать, безнең татар мәкале шулай бит. Инде әлхәмдүлилләх, инде үзебезнең шушы дөньяга килгән сәбәп булган әти-әниләребезгә, туганнарыбызга, сабакташларыбызга, авылдашларыбызга, шулай ук сугыш кырларында һәлак булган барча кардәшләребезгә дуада булып, ил көннәребезгә йөртләре бәрәкәт артып, тагы да шулай нурланып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзер аңлатам инде ни өчен икәнен. Лена Мөхтәровна действительно менә ничектер китапта язылган чагына үзенең тормышын кормады, үзенең юлын сайлап, яңалыклар кертте. Менә алда выступать иткән иптәшләр инде алып баручы бик күп информация дигән, бик яхшы истәлекле информация, ознакай җитәкчелеге, шулай ук. Аннан соң Түбәкә авыл советы председателе. Барысы да монда выступать иткән кешеләр бик күп сүз сөйләделәр, аның нинди яхшы якларын. Мин инде монда кияү булып кайткач, Күрше районыннан, Сарма районыннан шуны әйтәсе килә. Монда 100 еллыкны узгарган вакытта Сабантуй мәйданында интервью алдылар аз гына. Мин шуны әйтеп үттем. Без монда елга бер кайтып китәбез, или 2 елга бер мәртәбә. Шуның өчен безгә үзгәрешләр авылда, бу чорда ныграк күренделәр дип әйтәсе килә. Авыл кешеләр инде монда якындагы кешеләр, аларны гаепләп әйтеп булмый. Көн саен эштә, көндәлек эштә, алар бит карап йөрми инде. Монда нинди үзгәрешләр барган. Без күрдек шундый үзгәрешләрне. 40 ел монда авылга кайтып йөрибез. Еллар ничек үзгәрә, бер елны, икенче елны газ керә, өченче елны элекке вакытлар инде. Вообще телефон юк иде, телефон куйдылар авылга. Чишмәдән сулар төште. Аннан соң берничә елдан карыйбыз, мәчет төзи башлыйлар. Аннан соң карыйм, шуны әйтеп үтәсе килә, үзенчә яшәде. Мин сорау бирәм. Лена, мин әйтәм, ничек итеп сез менә балалар мәйданчыгын мәчет янына китереп куярга уйладыгыз дип. Ул тыныч кына әйтә. Менә берничә кеше авылдашлар белән киңәшләштек тә шулай эшләдек. Действительно, үзенчә бит инде яңалык. الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم җитәкчеләребез Шалтаймас авылы халкы һәм кунакларыбыз. Мин инде кыскача гына шушы мәчетнең төзелеше һәм инде Лена апалар Равил хәзрәтебез ничек итеп тату итеп шушы авылда хезмәт иткәннәрен сөйләп кенә үтәм кыскача. Игътибар белән тыңлыйсызмы? Әлхәмдүлилләһ раббил аламин 15нче елларда безнең кардәшебез Мөнир белән Рета кардәшебезнең малайлары мәрхүм булды. Шунда инде мин җеназалар укып һәм инде җеназадан соң аларны озаткан, шул баланы озатканнан соң берничә көннән алар мәҗлес үткәрделәр. Һәм инде шул мәҗлестә инде вагаз сөйләгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шундый ваънин хадисен укып үттем. Кем күпер салып калдырса, оннан кешеләр файдаланса,
kim kuyu kazıp kaldırsa, ondan kişiler faydalansa, kim meşit medrese tüzüp kaldırsa, şundan kişiler, şundan kişilerge fayda bulsa, o'zi bo'lgandan so'ngda savab yozilib turur. Keliminde gelmeyen bir kişilerde bir küp bu işkini, bunda işitmeyen kişilerde bir küp, ukinip kalan kişilerde bir küp bular. Bunda bir küp halk jiyleri, eğer de bütün kişiler onu işitip böyle bitirgen bilse. Benim de şu olda doğuştum. Bizim etimiz bik muhterem, bizim enimiz bik akıllı, tüvü ustası, eti iki kalemde muhterullah degenlerinde, Latin dilinde öğrenip, Uruz dilinde sukalap, Oğuldaşlarına soğuşqa xatlar yazıp berip, malay şağında oq, mine şu aytıp gelip, ol Tüyke avılının bik muhterem kişisine eğlenip, mında pasyoluk avılını açarga deyip siyaşkaçtın. Şu isimlikke etini de kirtkenler, onun ileri yongan bilgen, onun iki etisi bilen bittuğan, Şafiullah bilen bittuğan, Fazullah bilen Hadiyullah, ona aytkenler, jigit kişiге, eyde sinde bizden bilen şu avulga barıp yurt salayık, ol avul bik matar jete ornaşkan, orunu saylaganlar, Muhtarullah senin kulun turu, mine sobanı tut, çıp git atkataba. Eti suqa bilganlar endi o. Suqa bilen burazına sızıp, şundan uğranlar bölüp, şuşunda bin maktavlı kişileri, yokşu kişileri kildi onun başta. Ondan naşar kişiye vermediler dediğinde eti. Şuşuna etip olar, mında birgelep, abilerimle birge üs alıp, şuşuna yaşayanlar, eti medresede bilim algan bir ilim kişi. Eni bile ikisi tünler boyuna olar, bilgenlerin munçadan sonra da asobini okup yataları kuat, olay tügül bu çıblayrak deyip birsi ürete eni indi o bizden Baltaş'ın muallimesinin kızı bulgan İklime isimli kişi ol balalar okutkan Baltaş'ta kiyuga çıkkan çağının Türkiye'de birge yaşayanlar şul Muhammed Ali bizim babay bilen.